Татар халкы үзенең бөтен гомерен, эшчәнлеген милләтенә хезмәт итүгә багышлаган һәм бу яктан башкаларга үрнәк булган уллары һәм кызлары белән хаклы рәвештә горурлана. Шулар арасында һичшиксез үз милләтенә үрнәк булырдай Татарстанның халык, Россиянең һәм Каракалпакстанның атказанган артисты Вафира Гыйззатуллина аерым урын алып тора. Гомере вакытсыз өзелгән сүнмәс йолдыз Вафира Гыйззатуллинаның иҗатын, җырларын белмәгән кеше юктыр. Арабыздан киткәненә инде 15 ел тулды. Әле күптән түгел генә елдагыча Казанның 26-нчы балалар музыка мәктәбендә олуг җырчыны искә алдылар. Җыр сөючеләр арасында Вафира Гыйззатуллинаның тавышын сандугачка, чишмәгә тиңләүчеләр бар. Аның тавышында көмештәй чишмә өстендә ялтырап алган кояш нурлары да чагыла. Елга өстендә йөзгән аккошларның сихри гүзәллеге, аһәңе дә балкый. Шушы көннәрдә генә Казан шәһәре Вахитов районының 5-нче лицее каршында оешкан 26-нчы Вафира Гыйззатуллина исемен йөртүче музыка мәктәбендә олуг җырчыны искә алдылар. Вафира Гыйззатуллинаны искә алу максатында төрле чаралар үткәрелә. Әлеге юнәлештә аның кызы Камилә Лимаровна 26-нчы балалар музыка мәктәбе укучылары, аның җитәкчесе Галина Александр тарафыннан бу юнәлештә бик күп эшләр башкарыла. Төрле проектлар эшләнә, төрле әдәби кичәләр үткәрелә. Менә бүген дә безнең лицеебыз белән 26-нчы балалар музыка мәктәбе тыгыз эшчәнлек алып бара. Бүген дә лицеебызда Вафира Гыйззатуллина искә алу әдәби кичәсе үткәрелә. Укучыларыбыз аның иҗаты, шәхесе турында мәгълүмат ала, аның җырлары белән таныша, аның җырларын башкаралар. Димәк, безнең укучыларыбыз кичкенәдән аның иҗатын өйрәнеп, аның моңнарын тыңлап үсәләр. Димәк, халкыбыз күңелендә Вафира Гыйззатуллинаның моңнары узак дәврләрдә сакланачак. Ул кешеләргә ярдәм итүдән менә нинди дә тәм табайды. Минем акылым да, энергиям да җыр кысаларына сыймый. Мин булдыра алган кадәр үз халкыма ниндидер ярдәм күрсәтәсем килә дип җаваплы иде. Вафира уйнарга ярата иде. Ул артистка иде. Әгәр дә бүген булса, ул менә дигән музыкаль театр оештырган булыр иде. Ул анда үзе баш рольләрне уйнар иде. Ул үзе режиссер булыр иде. Менә минем өчен бүген бик теге ниндидер гаҗәпләнде. Биредә Вафира апаның бөтен документлары, дипломнарына кадәр бар. Монда кичкенә генә китап. Моны бер гап-гади укытучы чыгарган бу китап. Алабуга да Рәмзия ханым Мөхәммәдина минем өчен бер ачыш булды бу. Бөркет йөрәкле бол дигән. Һәм Вафира апа турында менә күпме язмалар чыккан безнең матбугатта, Синбикә журналында, газеталарда, шуларны барысын да җыеп барып, менә шундый матур итеп китап туплап чыгара. Ләкин аның тиражы бөтенләй аз. 25 данә генә. Шуңа күрә менә минем уемча шушы матур китапны тагы да чыгарга кирәк, күбәйтереп. Тиражларга кирәк. Бөтен язмалар, мактап язылган, үзенең иҗаты турында сөйләгән бөтен интервьюлар менә шунда тупланган. Әле аннан соң да булды бик күп, шактый гына име. Менә аның 70 еллык юбилеена булды, кичәләр булды. Камилә кызы менә молодец, бик күп оештыра. Һәм бездә мәктәптә
Вафира Гайсатуллина исемендә мәктәптә хәзер басып торабыз. Аның музее, аның киемнәре, аның монда хәтта дипломнарына чаклы бирде. Ул үз эшен генә түгел, җанын, тәнен халкы өчен, үзенең менә шул сәнгать өчен, менә шуның өчен туган һәм менә кызганыч, ул инде менә безнең арада юк. Әлбәттә сагынабыз һәм менә аның мәңгеләштерергә кирәге исемен тагында безнең яшь буыннарыбыз аны ишетеп үссеннәр иде. Спасибо, Бог, за лунный свет, за дивный мир других планет, за каждый миг, который проживу я, за радость, грусть, за свет и день, за самый лучший жизни день, за каждый новый вздох мой. Аллилуйя, Огромное спасибо хочу сказать руководителям 5-го лицея Гузель Гаязовне Рахматуллиной и директору музыкальной школы номер 26 имени Вафиры Гизатуллиной Голубевой Галине Александровне. И, конечно же, своим коллегам, особенности своим детям, которые делают нам из года в год такой праздник. Мы с сыном гордимся своей мамой и бабушкой. Йылдыз гомере нурларында үзе сүнә нуры кала, җырчы гомере җырларында үзе китә җыры кала, киләчәккә халкы белән үзе булып җыры бара. Россиянең атказанган, Татарстанның һәм Каракалпакстанның халык артисты Вафира Гизатуллина үзенең иҗаты белән татар җыр сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертте. Ул башкарган җырлар халык күңелендә озак-озак еллар сакланыр.